Сәлем, мин Алиня апа. Бу минем дусларым. Сәлем, мин Зәйдә. Сәлем, мин Оскар. Балалар, бүген без сезнең белән татар халкының милли бизәнү әйберләре белән танышуны дәвам итәбез. Без бүген сезнең белән татар халкының милли бизәнү әйбере изү ясыйбыз. Безгә кирәк була җиләм, кайчы, төсле картон һәм кагаз, фломастерлар, ялтыравыклар кирәк булачак. Нигез өчен төсле картон алабыз һәм менә шундый форма ясыйбыз. Кырыйлары түгәрәкләнгән булырга тиеш. Бу форманы кисеп алабыз. Merhaba, buluşuruz öyle. Төсле кагаздан күп түгәрәкләр кисәбез. Сез бер төс яки берничә төс ала аласыз. Төсле кагаздан чылбырга охшаган деталь ясыйбыз. Әзер материалларны ябыштырабыз. Төсле фломастерлар белән төрле узорлар өсти аласыз.
белән ясарга ярый. Ахырдан ялтыравык белән бизи аласыз. Клей белән тасманы ике яктан ябыштырасы калды. Безнең изүбез әзер. Вот. Слюнка пусть не течет.